Кіші ките, жері қала дейбіз. Халық көңіліне кіріп қалған затларын затқанда. Татарстанның халық язушысы, көрнеклі дәулет һәм жәмәғат тәшіліклісі Абдулла Тукай исемендәге дәулет бүләге лауреаты Гарифжан Ахунжанұлы Ахуновның арабыздан кетуіне быйыл 20 ел болды. Исән булса быйыл аңа 95 яш толган булыр иде. Сезнең игътибарыгызга телевидение фондында сакланган Гариф Ахунов турындагы фильмны карарга тәкъдим итәбез. Идел үсләрендә көзге томан, безнең уфтанулар түгелме? Кояшы да сирәк күренә шул, елмаюлар Гариф сүрелде. Идел үсләрендә язгы томан, күтәрелер уйлар дулкыннар, якты булсын син калдырган еллар, синдәй Гариф көләш булсыннар. Шагыйрь Шәүкәт Галиевнең мәшһүр язучыбыз Гариф Ахуновны искә алып язган шигырендә шундый юллар бар. Ахуновны бер генә тапкыр күргән кешенең дә күңелендә мәңгегә кала торган елмаю. Дөньяның вакытыягына сукранмыйча гел матурлык эзләп йөргән кеше генә ихластан көләш була дип әйтәләр. Шуңадыр да 5 роман, 20ләп повесть һәм бихисап тәнкыйть мәкаләләр язган, барлыгы 55 китап авторы булган язучыны искә алганда, замандашларының йөзләренә дә елмаю куна. Язган әсәрләре һәм әдәби хәрәкәтне оештыруда кылган гамәлләре буенча да соңгы ярты гасырлык татар әдәбиятын Гариф Ахуновсыз күз алдына китерү мөмкин түгел. Исән вакытта ук классиклар сафына кергән язучы яулаган югарлыкларына бары үз көче белән генә ирешә. Башта Казанбаш авылындагы 7 еллык мәктәптә, аннан соң Арча педагогия училищесында белем ала. Сугыштан соң авыр елларда Казан дәүләт университетына укырга керә. Шунда укыган чакларда тәүге хикәясен, мәкаләләрен яза. Аннан соң Совет әдәбият журналына эшкә алына. Гариф Ахунов иҗаты мине башыннан ук үзенә җәлеп итте. Аның 1-2 әсәрен укыганнан соң мин инде ничектер барлык әсәрләрен укып барырга дигән уйга килдем. Һәм бер артлы укып бара торгач, әлбәттә, минем алда зур язучы ачыла барды. Әлбәттә, мине иң беренче кызыксындырган әсәре ул яшьлек яме повесте булды. Аның иҗаты турында диссертация яза башлаган идем һәм яздым да, әлбәттә. Ләкин яклау вакыты җиткәч, миңа әйттеләр, монографик темага хәзер диссертацияләр яклау заманы узып китте. Нинди дә булса проблеманы алып, Гариф Ахунов иҗатында шул контекстта өйрәнеп якларга кирәк диделәр. Һәм мин хәзерге татар прозасында индустриаль кешеләрнең характерлары дигән темага диссертация язып, һәм әлбәттә аның үзәгенә Гариф Ахунов иҗатын куеп, Башкорт дәүләт университетында якладым. Каләмдәшләре Ахуновның тел бизәкләренә ифрат сизгер булуы, берәр матур сүз яисә яңа чагыштыру ишетсә шуларны кабатлап йөрүен әйтәләр. Һәм ул гыйбарәләр нәфис бизәкләр булып әсәрләренә дә кергәннәр. Иҗатының башыннан ук сюжетны мавыктыргыч итеп төзи белә иде. Аннан аның теле бик матур. Үзе әйтә иде, менә мин мамыклы телле язучыларны яратам дип. Һәм үзе ул иң беренче чиратта әнә шундый мамыклы, ягъни йомшак, матур, нәфис телле язучы иде. Телнең, ана телебезнең тылсымчысы булудадыр. Татар телен гомер ага җаны белән туя. Укучыны тел байлыгы белән сихерли, һәм шул асыл сыйфаты белән татар халкының намуслылыгын, аек акылын, хезмәт яратуын, җинап кына әйткәндә халкыбызның бөеклеген ачып бирә. 20нче гасырның 2нче яртысының иң зыялы һәм әйтер идем иң талантлы һәм киң кылачлы шәхесләрнең берсе иде. Һәр вакытта әдәбиятның үзәгендә кайнады. Ул беркайчан әдәбияттан читтә тормады. Мин язучы дип үз бүлмәсенә генә киреп бикләнмәде. Һәр вакытта яшьләр белән, өлкәннәр белән, өлкәннәрнең күңелен күреп, яшьләр турында мәкаләләр язып, һәр вакытта да әдәбиятның сыйфатын күтәрү буенча армый-талмый эшләде. Гариф Ахуновны язучы итеп ил күләмендә таныткан беренче әсәр Хәзинә романы була.
Узак еллар Әлмәт нефтчеләре арасында кайнап, аларның тормышын, көн күрешен өйрәнеп язган бу әсәрне укучы бик яратып кабул итә. Ул хәтта Мәскәүдә дә басыла. Алай гына да түгел, бу әсәр буенча нәфис фильм да төшерелә. Русиянең танылган актеры Александр Филиппенко да Казанга мөселман кинофестиваленә килгәч, шул фильмда тәүге кинороль уйнавын әйтте. Шушы роман өчен Гариф Ахунов Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Гариф Ахунов нефт турында язмый. Менә шул нефткә кагылышлы кешеләрнең җанын, эшчәнлеген, аларның үзара мөнәсәбәтен ачып бирә һәм бик матур холыклы, төрле җанлы кеше образлары барлыкка килә. Соңрак фикер иреге килгәчтән кара алтын табучының эшен биеклеккә күтәрү аңа нигә кирәк булды икән дигән сүзләр дә ишетелгәләп ала. Ләкин хәзинә белән хуҗаларның нинди әһәмияткә ия булуын аңлар өчен хәзерге әдәби әсәрләрдә эшче образларның төшеп калуын әйтү урынлы булыр. Менә бүгенге көндә кайберәүләр әйтә, менә хезмәт темасы хәзер модада түгел. Ә хезмәт үзе модадамы соң? Хезмәттән башка яшәеш мөмкинме? Менә без үзебезне хезмәттән башка күз алына китерә алабызмы? Хезмәттән башка матди мәнфәгатьләребезне канәгатьләндерә алабызмы? Хезмәт һәр вакыт җәмгыятьнең төп нигезе булган. Әгәр дә җәмгыятьнең әхлакый нигезләре нык икән, бер кайчан да үзләренең кыйммәтләрен югалтмаслар. Гариф Ахуновның 2 томлыкка тулырлык шигырьләре дә бар. Аларның кайберләренә танылган композиторлар тарафыннан көйләр языла. Әлмәттә язучылар берлеген җитәкләгән чорда аның «Утлар янавы чакта» дигән драмасы сәхнәгә куела һәм ул уңыш казана. Тамашачы ул спектакльдәге җырларны әле дә яратып тыңлый. Мине чакырды, әйдә көйләрен син яз. Казаннан композиторга эзләп бармабыз бу юлы. Үзебездә Әлмәттә булгач, әйдә син яз дип, «Утлар янавы чакта» дигән спектакльне музыканы мин яздым. Биюләрен, җырларын анда байтак музыка иде. Ләкин шигырьләрне җырларга Гариф үзе алынмады, чакырды Саҗидә Сөләйманованы. Саҗидә Сөләйманова шигырьләрнең сүзләрен язды, героиняларның, геройларның, мин көйләрен яздым. Рухи дуслык ул бик тирәндә дип уйлыйм мин, чөнки аның җаны ни тели, нинди уйлар белән яши ул мин белә идем. Ул минем тормышым белән бик кызыксынып тора иде. Минем турда мәкаләләр дә язды. Мин дә кулымнан килгәнчә истәлекләр яздым аның турында. Шулай итеп без бер-беребезгә кирәк булып иҗат иттек. Урыны җәннәттә булсын. Элеккеге РСФСР һәм СССР язучылар берлегендә сәркатип, аннан соң 10 ел Татарстан берлегендә рәис булып тору, 2 тапкыр СССР Югары Советына депутат булып сайлану. Иҗаттан аерылмыйча мондый постларны биләр өчен тере көмеш кебек җитезлек сорала. Идеологияның иң көчле заманнарында ук татар әдәбиятының урыны турында әйтеп, Мәскәү түрәләре каршында зур горурлык белән үз сүзен үткәрә белү исә аның тәвәккәллеге турында сөйли. Иҗады бер булса, татар әдәбияты үстерүгә керткән иҗтимагый өлеше аның икенче иҗады кебек зур нәрсә. Яны публицистика
өлкәсендәге хезмәтләрендә бик зурга санар идем. Берәр яшь талантны күрсә, аның турында язырга ашкырып торыр иде. Әдәбияттан түгел, сәнгать вәкилләр турында да. Инде безнең тормышта бит юбилейлар һәрвакыт булып тора. Ул һәрвакыт алар турында да матур-матур чыгышлар, мәкаләләр язарга өлгерә иде. Һәм шул вакытта күпләрне менә өлкәнрәк булуның хәтерендә зур рәсми чыгышларда да Гариф абый образ иттереп, җиренә җиткереп, түрәләрендә күңелләренә үткәрлек иттереп чыгышлар ясый белә иде. Һәм әлбәттә ул әдәбиятның олтаны җегет кешесе иде. Татарстан язучылар берлеген ул җитәкләгән чорны бик күпләр татар әдәбияты өчен иң уңышлы еллар булган дип бәялиләр. Язучыларның китаплары рус һәм башка телләргә тәрҗемә ителә. Өстәвенә каләм ияләре өчен иң четерекле мәсьәлә бик күпләрнең торак шартларын яхшыртуга ирешәләр. Яқты көн илһам бир миңа, көн буена җитәрлек, уйларымны, хисләремне халыкныкы итәрлек, халыкныкы итәрлек. Уйларымны, хисләремне халыкныкы итәрлек, халыкныкы итәрлек. Ул күп йөри, чит илләрне күрә. СССРның танылган әдипләре Шыңгыз Айтматов, Рәсүл Гамзатов, Мостай Кәримнәр белән аралаша. Һәм аларны Казанга чакырып, башкалар өчен дә онытылмаслык очрашулар үткәрә. Шәһәрнең иң кыска урамнарының берсе Новаторлар урамы дөньяның ыгы-зыгысыннан бөтенләй читтә сыман. Буш вакытларында Гариф ага шушы тыкрыклардан урарга яраткан. Башкаларны фатирлы итә алган Ахуновның үз гаиләсе бик тыйнак шартларда гомер иткән. Фатирда алардан соң бер нәрсә дә үзгәрмәгән диярлек. Китаплар белән шыплап тулган киштәләрдә гаилә өчен кадерле булып саналган һәр нәрсәдә аларның рухы саклана. Шаһидә апаның җылы кулларын оныталмаган шаян кушаматлы песи хуҗаларның фотосурәтләре каршында утырырга ярата. Гариф аганың көне язу өстәл артында таң сызылган мизгелләрдә башланган. Тәүлекнең 5-6 сәгате язу белән үтсә, калганы дөнья мәшәкате, башкалар мәнфәгатен кайгыртып узган. Бу фатир бик кунакчыл була. Әңгәмә корып утырасы килсә, ул дусларын чакыра, танышларын ияртеп кайта. Ә Гөлшаһидә ханым хәзинәдә булганын куеп, табын янына дәшә. Гариф ага хатынын яратып, Шәйдә дип исемен кыскартып эндәшкән. Шәйдә апагыз сабыр булганга шундый дәрәҗәләргә ирештем. Әле Шәйдә белән киңәшәсе булыр дигән сүзләре гадәти саналган. Аларның мөнәсәбәтләре үзгә, бер карасаң бик тыйынкы, ләкин шул ук вакытта күз карашы белән дә иркәли торган мәхәббәт иде ди кызлары Наилә ханым. Бәлки бу тартылуның төбендә мәхәббәттән дә бигрәк бер-берсенең фаҗигасын аңлауда яткандыр. Гарифҗан атлы малай 6 яшеннән әтисез үсә. Колхозлар оештырып йөргән Ахунҗан активистны үтереп ташлыйлар. Ул туган кичкенә Өчиле авылы Гариф аганың үзе ясаган рәсемнәрендә генә калган. Гөлшаһидәнең әтисе Габдрахман мулла исә шомлы елларда үз-үзенә кул салырга мәҗбүр була. Шул адымы белән ул гаиләсен эзәрлекләүдән аралый. Соңрак бу вакыйгалар язучы тарафыннан Идел кызы романында сүрәтләнәчәк. Гөлшаһидә ханымның әнисе Йөзлекәй карчык кияүнең кадер-хөрмәтен туеп вафат була. Персонаж буларак Хәзинә романында урын ала. Бу гаиләдә барысы да әдәбиятчылар. Гөлшаһидә Максудова үзе хикәяләр язган, тәрҗемә эшләр белән шөгыльләнгән. Уллары Рәшид белән киленнәре Марина тәрҗемәчеләр. Кияү Борис Вайнерны балалар иҗаты һәм җырлары аша беләләр. Кызлары Наиләдә әтисеннән күчкән сыйфатлар байтак. Ул да оста оештыручы буларак үз янына туплый белә. Инде байтак еллардан бирле яшьләрнең ак карга әдәби берләшмәсен җитәкли.
Тәкъдир. Дөньяда берәүнең дә тәкъдирен әйләнеп үтә алганы югары тәкъдир вә ният йөртә кешене. Утыр. Ниетім халыққа аң білім беріп, дүнияға мәғрифет нұры сибіп яшау еді, Абдылхалим абзай. Изге ният. Ләкин бит аны әнкәем қапқа түбәсенә менеп кенә сибеп булмый. Яки менә мунчада шабата тоқап. Анысын ойларға керек инде, Абдылхалим абзай. Сенің турында мен қат ойлаған. Мен қат ойлап, күрәсе кешеләрне күреп, ризалыкларын алып килдем. Әгәр дә син рөхсәт итсәң. Нәрсәне рөхсәт итсәм? Халыкка аң белем таратып, мәгърифәт нуры сибәргә уйлыйм дидең түгелме соң? Бүгенге дөньяда, бүгенге татар дөньясында моның өчен муллалыктан да кулай нинди эш бар? Габбас мулла Идел кызының бер геройы гына булмыйча, Гариф Ахунов прозасының ачышларыннан берсе булды. Хәзрәт үз сыйнфы кысаларына кабул ителгән күзаллауларга, кагыйдәләргә сыйшып бетмәгән мулла булып чыкты. Образ руханиларга карата мөнәсәбәтебезне үзгәртеп җибәрде. Роман 3 бүлектән торырга тиеш булса да, соңгысына язучының гомере җитмәде. Әлеге әсәр Совет хакимияты елларында кешеләрнең гаять авыр язмышларга таруларын күрсәткән беренче әсәрләрдән була. Гариф ага туган ягын һәр чак улылап яши. Якташлары хәтерендә ул аларны яклаучы, яратучы аксакал булып калган. Шуңа да васыятларын үтәп, исеменә тап төшермичә яшәргә омтылалар. Әдәби сүзнең көчен, улылыгын аңлау арча кешесенең канында ярала. Бу районда иҗади берләшмә эшләмәгән бер генә мәктәп тә юк. Район хакимияте яшьләрнең иҗатка дәртен үстерер өчен Гариф Ахунов исемендәге премия булдырган. Сабакташлары, остазларның алкышлары астында сәхнәгә бер артлы кызлар күтәрелә. Зилә, Ләйсән, Рамиләләр олы юлга җыеналар. Әдәбият мәйданында Казан арты егетләре урынын арча кызлары даулый димичә ни дисең? Гариф ага үзе күрсә нәрсә әйтер иде икән? Шатланыр иде мөгаен. Халкының уңышларына чын күңелдән куанып, онытмауларына рәхмәт белдереп, бөекләребез рухын кадерләп саклаулары өчен якташлары каршында баш ияр иде. Якты кем акыл бир миңа, ел буе